Исәнмесез, хөрмәтле кунаклар, хөрмәтле туганнарыбыз. Сәлих Сәйдәшевне без үзебезнең туган дип тә саныйбыз. Рәхмәт, мондый зур тантанада, безгә зур тантана инде, зур юбилейда. Сез туганнар янына безне дә, без дә сезнең белән берлектә шундый юбилейны үткәргәнгә, менә без шундый шат, безнең якташыбыз өчен без аның якташлары булган өчен горурланабыз. Һәм бүгенге кичәне башлап җибәрәбез. Кичкенә генә видеоролик белән аның 120 Сәлих Сәйдәшевнең 120 еллыгына багышланган видеоролик әзерләгән идек. Карап үтегез. 20 yılın 3 dekabrında Qabatlanmaz yakты талант iyesi, halkımızın sihirli kompozitoru Salih Cemalettin Seydaşev'nin tuğuna 120 yıl tolar. Tatar halkının büyük kompozitoru, profesyonel milli müzik sanatımızın klassiki Salih Seydaşev ismi medeniyetimiz tarixinde altın harfler bilen yazılgan. Tatar müzik kulturası tarixinde kompozitorluk profesiyası Salih Seydaşev ismi bilen beylengen. Salih Cemalettin Seydaşev 1900 yılının 3 dekabrında Kazan şəhərində hazırda Nariman Turanı ertilişi Большая Мещанская урамындағы 100-ші йортта туа. Әтисінің Cemalettin ağa, Дублязияға Өбір ауылынан. Сәйдәшевлар шәҗәрәсе Tanrı белән крестьян катлауына керә. Салих Сәйдәшевнең бабасы Бикшәнтәй Өбір ауылында хәлле хуҗалардан саналган. Ул елларда хуҗалыгы тотрыклы була. Сәйдәшевнең туган апасы Идрисова Сәгадәт сүзләренә караганда, Бикшәнтәй картның бизәкле тарантасы белән аты, сыйыры, зур умарталыгы һәм ул заманда крестьян тормышының дәрәҗәсен билгеләп торган байтак әйбере була. Аның 5 улы Бикмөхәммәд, Мөхәммәди, Габидулла, Җамалетдин, Сабирҗан. Алда бары тик 2 улы гына кала. Бикмөхәммәд белән Габидулла. Башка улларын Бикшәнтәй калага озата. Сәйдәшевнең әтисе Казанга эшкә китә һәм аяк кием артелендә эшли башлый, алга таба сәүдә белән шөгыльләнә. Әтисе Җамалетдин Карахабый бистәсендә яшәүче Миңнебай кызына Мәхүб Җамалга өйләнә. Әнисе Чибәр Мәхүб Җамал Казан кызы Идел ярына шигүче ул. Күпме бизәкләр, калфакларга чигелеп калгандыр. Күпме җыры, хыяллары чигү җипләренә ярып баргандыр. Әнисе Салих турында истәлекләрендә булай дип сөйли. Бер вакыт Салих туганчы мин төш күрдем. Безнең тәрәзә каршында сирень вак үсә иде. Имеш, сирень ботагына бер сандугач кунды һәм өстереп сайрый башлады. Шын мөҗиза инде. Мен уйлыйм икән, кош өстеннән каян килгән бу кошчык димен. Шак катып тыңлап торам имеш. Бу мөҗизаны якыннанрак карарга теләп, тәрәзә янына киләм. Сандугач миннән курыкты да очып китте. Шул чак балам үзен сиздереп куйды. Гүя, тиздән дөньяга килермен һәм син сандугачны күрерсең, диде сиңа. Мен уянып киттем. Җамалетдин ага гаиләсендә ир бала туу шатлыгы авыр кайгы белән бергә килә. Бала туарга 2 атналап кына вакыт калгач, Җамалетдин Сәйдәшев үлеп китә. Кечкенә Салихны әнисе Мәхүб Җамал апа, әтисенең сеңлесе Рауза Сәйдәшева Хамитова, Салихның бер туган апасы Әминә ханым һәм җизнәсе Шифат Әхмәров тәрбияләп үстерәләр. Салих инде шәкер, бүлсен үсә, сыйныфлар да үтелгәнләр. Тик әйт кенә, шытырлатып укыр һәр сүрәне сиңа Коръәннән. Сабак вакытлары тиз үтә шул. Аннан соң эшләр бу бала. Мәхүб Җамал, улың үсеп килә, эшкә кертик, яшьли өйрәнсен. Приказчиклар янына урнаштырып, күрә торсын кибет тирәсен. Мәхүб Җамал, киңәш, улың Салих дин сабагын ныграк өйрәнсен. Безнең нәселдән дә берәр мулла чыгып куюы бар, белмәссең.
Türlü яктан türlü киңәш ява. Мәхәбҗанга килен, моны уйла. Улыңны син кеше итим дисәң, я сәүдәгәр булсын, я мулла. Әле минем вакытымда Салих күңелендә музыкага мәхәббәт уяна. Ишеткән көйләрен тиз хәтердә калдырып, ул гармунда уйнарга өйрәнү теләге белән яна. Салих төштә күрде. Күктә гармун уйнап йөри фәрештә җаннар. Уянса, нинди могҗиза бу? Өстәлендә тора шым гармун. Уйлап алды. Теге оста кебек уйнап җибәркиләр. Чыгарма. Салихның музыка белән кызыксынуын туганнары сизәләр һәм әнисе аңа гармун алып бирә. Туганнарның күбесе, кызлар да, хәтта Рауза апа үзе дә бик матур итеп гармунда уйнаган. Аның сүзләренә караганда, 5-6 яшьлек Салих гармун алып, үзенчә көйләр чыгарырга яраткан. Салихның гармунда уйнарга өйрәтүче беренче укытучысы әнисе ягыннан 2 туган апаларының берсе Мәрьям Рафикова. Ул былай дип сөйләгән. Мин кечкенә Салихның бармакларын үз бармакларына бәйләп, алдына утырта идем дә, икәүләп әкрен генә, ашыкмыйча гына нинди дә булса көй уйный идек. Бер көйне берничә мәртәбә кабатлаганнан соң, ул үзе уйнап китә иде. Шулай итеп, Салих тиз арада гармунда уйнарга өйрәнеп китте. Сәйдәшевнең туган апасы Идрисова Сәгадәт истәлекләре. Һәр җәйдә сеңлем Рауза, ире Насретдин һәм балалары белән безгә Өбрә авылына сабан туена кайта торганнар иде. Сабантай көннәре башлангач, Салих гармунны улыннан төшерми уйный иде. Яшьләр эчендә, сабантай мәйданында да, үз малайларына да уйный иде. 1912 елда Шихап Әхмәров Салихның бер туган апасына тәкъдим ясый һәм озакламый туйлары була. Шу көннән башлап, кечкенә Салихның тормыш юлы аның тәрбиячесе, остазы Шихап Әхмәров исеме белән гомергә бәйләнеп кала. Салихның сәләтен күреп, җизнәсе аңа рояль алып бирә. Күптә үтмәй, өйдә пианино тавышы яңгырый башлый. Хәзер инде туганнары кечкенә Салихка музыкаль белем бирерлек укытучы музыкант эзләргә керешәләр. Салихның бәхетенә каршы, танылган музыкант Заһидулла Яруллин яңа пианинода уйнап карарга чакырыла. Музыкага булган бу көчле мәхәббәтне, омтылышны үстерер өчен Заһидулла Салихның беренче җитәкчесе, укытучысы булуын үз өстенә алды. 1914 ел. Салих Сәйдәшев музыка училищесына укырга керергә әзерләнә. Пианистка Ивановадан айрым дәресләр ала. Малайга кан тырышып уйный. Алдыңгы фикерләп татар яшьләренең тырышлыгы белән Казанда клуб ачыла. Клубны Шәрык клубы дип атыйлар. Анда әдәби музыкаль кичәләр уздырыла, әдипләр үзләренең яңа әсәрләрен укыйлар. Сәйяр труппасы репетицияләрен һәм спектакльләрен шунда алып бара. Татар халык көйләрен оста башкаручы пианист буларак, Салих Сәйдәшев Шәрык клубында үткәргән кичәләрдә, концертларда чыгышлар ясый. Татар драма труппасы Сәйярның музыкаль ансамблендә эшли. Монда иң беренче сынау бирә безнең герой яшь Сәйдәштә. Аккош маршын уйный Салихыбыз. Бөтен бер зал аның хөкемендә. Бик күпләрнең әле сагынып хәтерләре кайтыр бу көнгә. Алгы рәттә утыра Кариев. Күңелләренең нинди уйганда? Мондый көчле халык, бийек халык, мондый халык үлмәс, димәлләр. Фатих Әмирханның үз уйлары. Бу малайдан ышкын ут яна. Болай булса Шәрык йоклап ятмый. Шәрык тора, Шәрык уяна. Галиәскәр агай нинди? Зур сәхнәдән бүген аваз салды, гомерлегә килер көннәрнең. Аратырлар әйтер бер көн, Сәйдәш, Тукай ел безнең киләрнең. 1917 елда
Татарстанның мәгариф бүлеге аны халык арасында культура арту эшләре алып бару өчен Буа шәһәренә җибәрә. Анда ул Фәйзи Бикинин белән бергәләп музыкаль студия оештыра. Музыкаль студияда яшь музыкант бик күтәренке күңел белән яратып эшли. Салих Сәйдәшев фортепианодан дәресләр бирә, Фәйзулла Бикинин яшьләрне скрипкадан уйнарга өйрәтә. Студия каршында һәвәскәр музыкантлардан оркестрлар оештырыла. Ике хор, татар һәм чуаш хорлары төзелә. Буада эшләүче татар драматистлары Камал I, Камал II, Болгарский, Богданова белән берлектә куелган концертлар, спектакльләр бик зур уңыш белән үтәләр. 1918 елда Салих Сәйдәшев үз теләге белән армиягә Көнчыгыш фронтка китә. Оренбург шәһәрендәге 1-нче армиянең Фарит бүлеге каршысында драма труппасының кыллы оркестр җитәкчесе булып хезмәт итә. Армия сафларында Түркстан дәүләре буйлап уза. 1920 елда армия хезмәтен тәмамлап, кире Оренбургка кайта. Һәм шул чорда ул Озын сәфәр дигән беренче җырын иҗат итә. Оренбургта Салих Сәйдәшев Көнчыгыш музыка мәктәбендә мөдир итеп билгеләнә. Бер вакытта ул анда тыңлы оркестр җитәкчесе дә була. Шушында ул оркестр белән эшләп дирижерлык осталыгына өйрәнә. Композитор буларак беренче адымнарын ясый, татар көйләрен, Хайбулкин, Тукай маршларын оркестрлаштыра. 1922 елда Салих Сәйдәшев Казанга кайтып, Татар дәүләт драма театрында музыка бүлеге мөдире һәм дирижер булып эшли башлый. Бу вакытларда Салих Сәйдәшев күренекле музыкант булып таныла. Сәйдәшевнең театр өчен язылган беренче әсәрләре Кәрим Тинчуринның Казан сөлгесе комедиясенә, Михаил Фәйзинең Галиеваның драмасына, Ибраһимовның Башмагым комедиясенә язылган музыкасы искиткеч уңыш казаналар. Шул көннәрдән башлап театрның бөтен спектакльләре Салих Сәйдәшев музыкасы белән куелалар. Беренче тапкыр буларак спектакльләрдә уйнар өчен симфоник оркестр оештырыла. Музыка спектакльләрнең мәгънәсен, эчтәлеген ачарга ярдәм итәрлек зур драматургик көчкә әверелә. 1922-26 елларда Салих Сәйдәшев үзенең музыкаль белемен арттыру, камилләштерү өлкәсендә даими һәм үҗәтлек белән эшли. Бу елларда ул атаклы музыкант профессор Ксавери Кобликтан дәресләр ала. Һәм профессор Барносов, музыка укытучылары Чигарина һәм Юшкова, соңрак музыка училищесы директоры Литвинов, Гадаши, Әлмөхәммәтов, Виноградов белән тыгыз элемтәдә була. 1925 елда Салих Сәйдәшев Казан дәүләт университетының медицина факультетында укучы Валентина Мөнхинага өйләнә. Валентина чибәр, укымышлы, акыллы, киң күңелле ханым була. Иренең иҗади эшчәнлегенә зур хөрмәт белән карый. Ләкин аларның сөю сәгадәт тулы көннәре озакка бармый. Кызганычка каршы, Валентина кыска гомерле була. Ул 1926 елда баладан үлә. Исән калган уллары Альфредны әбиләре тәрбияли. 1927 елда Казанда беренче мәртәбә радио тапшырулар эшли башлый. РБ-17 радиостанциясе. Беренче диктор булып Кадер Кутуй сөйләде. Бу вакыйганы оештыручылар җәмәгать эшлеклесе, журналист, драматург Шамил Усманов, әдәби редакторы Исмәгыйль Усманов, Салих Сәйдәшев музыка бүлеге редакторы. Салих Сәйдәшевнең иҗатында театраль музыка төп урын алып тора. Ул төрле елларда Кәрим Тинчуринның Зәңгәршә, Кандыр буе, Сүнгән йолдызлар пьесаларына, Таҗир Гыйззәтнең Бишкүләк, Наемщик, Чын мәхәббәт, Алсултан, Шәркылар әсәренә, Фәхри Бурнашның Таһир-Зөһрә драмасына, Хәбибулла Фәтхуллинның Күзләр, Алияскәр Камалның Хафизәле Миркәм һәм башка бик күп драма пьесаларга музыка яза. Олы максат җанда, игелек кылу, уйлар чиста, күңел җил көннәр. Күпләр хәзер аңа эндәшәләр, композитор Сәйдәш дип кенә. Казан сөлгеләрен билгә урап, кулга зәңгәршәләрне тотып, йөри муза, Кандыр буйларында, сүнгән йолдызларны яктыртып,
Salih Seydaşev'nin mumlu, hisli, bay iştelikli, mattur, açık yanıraşlı, anlayışlı, köngülge yakın müzikisi tez vakit içinde halk arasında keng taralı. Spektakllerde yazılgan jırlar hem instrumental eser halkka taralı, özleri ayrı müzikal eser bulup yaşay başlıyorlar. Konsertlarda başkarılarlar, radyo aşağı yanrıyorlar. Şundilardan Sandıvaş, Kara Orman, Meysere Jırı, Bulat Jırı, Bibisara aytılganlar. Salih Seydaşev özünün vokal eserleri aşağı Tatar tamaşaçıların birinci tapkır ariye, duet gibi eserler bilen tanıştıran. Instrumental eserleri bilen o Tatar müzikisine uvertüra, balet süitisi, marş gibi yanılıklar alıp gelir. Alar arasında en popüler marşlarının birisi olan Kızıl Armiya Marşı, Sovet Armiyası Marşı. El eseri için kompozitör şu polka paçuklu kızlarının titip kabul edilir. İsimli seher hem makta draması bilen yüreklenir. Seydaş eserleri sanatçıların yüreklerine alıktır, yaratıp kabul edilir. 1934 yıldan 38 yıla kadar kompozitör Çaykovski isimleri Moskva Konservatoriyası başındağı Tatar Opera Stüdyosu'nda okudu. Moskov'dan kaçmış, o Tatar Devlet Akademiya Tiyatrosu'nda işledi. Bu yıllarda bir kup yancılar, instrumental eserler icat etti. 1939 yılda Tatar müzik sanatı ülkesinde kup yolları zor icra işlemleri için Salih Seydaşev'ga Tataristan'ın Ak Kazanlı Sanat İşletmesi degen maktavlı isim verildi. Soğuş yıllarında Salih Seydaşev Vatan degen marş yazar. Rajib İzzet'nin İzganmenek piyasasına müzik icat eden, harbi şıklık işlerinde aktif katlaşan. Seydaş ruhu yürüdü frontlarda, akıtlarda, algı sızıkta, Türkler bulup yanılardı marş, faşizmle karşı kıllıkka. Salih Seydaşev 1948 yılda Tataristan Sovet Kompozitörleri İdaresi Reisi'nin orunbasarı etip saylanır. Bulardan tış Seydaşev özünün icad konsertlarında dirijör olarak Kazan'da hem başka şehirlerde çıkışlar yasaydı. 1950 yılda Tataristan Cemaatçiliği kompozitörün soğuğuna 50 yıl, icad işçiliğine 30 yıl doğumuna bilgiler koydu. Şu yıldan ana Respublika Hükümeti tarafından Tataristan'ın halk artisti degen maktavlı isim verilir. Maktavlı isimler bilen birge Salih Seydaşev'nin talantına, icatına, hizmetine kudret kadir hürmet, turmuşuna olan şartlar da bulsa iken. Özü isim çağında bir hem şöhret kazanılan buluğu bilen birge o zor yuvaltılar, terin facialar hem icat gazapları geçirgen şahıs. Geleceği işke etmeli, ılı canlı talant iyesi, gayet katlavlı turmuş yolu ızgan. Kırıs yazmış onun türlü yapmasını, sevişip kavuşkan hatından yuvaldı. Dünyada doğun çok yetim kalan, enesiz kalan sabı için can vermeleri, enesin hem iki ulun jirler. Ştat kıskartılmışlıktan ötüp, tiyatrda şöyle kirteler koyulup, kündeşlerin işligi, hem başka tıyırsıtılar. Kıymetli şair Rahim Feyzul'un sözlerinden etsek, Seydaş yazmışı gıybretti, gırırlıktı, alır sabah da, mişkecanlar, talantlar bilen sak buluguz, diyen nabattı. 1954 yılının 16 dekabrinde Salih Seydaşev'nin yüreği tibuden toptu. Öyle dediler. Şaması kelime. Yok, ölmedim jırçı, ölmedim. Yattı yıldız kütte söndü, diler. Yok, sönmedim yıldız, sönmedim. Dertli jırım, numan tındı, diler. Yok, tınmadılar, tınmadı. Önümde sazın sen sındı, diler. Yok, sınmadı jırçı, sınmadı. Mengi yaşar anam mınları. Kompozitörün sını yolga zatıda Kazan'ın bарлıq halkı katnaşa. Anın bilen sağbulaşıga gelişler şehir ulanlarına sığınır. Şu çiğir oynayan halk sakları merhumunu ziratta kadar uzattalar. Bäğirlerinin kise
çapayın marşı. Mersiyeler alargımırlı, sivettir o, akşeşekler, uskilerin bile umlu. Sayık söyleş günübüse, zatlı, kavatlanan sesere, Data müzik sanatının tüm kaderler hazinesini teşkil eder. Halkımız özünün kalançlılığının kaderli ismin önemli anlatmaz.
Исәнмесез, хәерле көн, хөрмәтле килгән кунаклар. Инде сез әле генә Казан Су ансамбле башкаруында Салих Сәйдәшев җырларыннан, көйләреннән торган тизмәләр тыңлап киттегез. Әйдәгез, тагын вакыт көчле итеп алкышлап алыйк әле Казан Су ансамбле. 2020 елның 3 декабрендә, ягъни бүген, кабатланмас якты талант иясе, халкыбызның сөекле композиторы Салих Җамалетдин улы Сәйдәшевның тууына 120 ел, хөрмәтле дуслар. Татар халкының бөек композиторы, профессиональ милли музыка сәнгатебезнең классигы Салих Сәйдәшев исеме мәдәниятыбыз тарихына алтын хәрефләр белән язылган. Татар музыка культурасы тарихында композиторлык профессиясе Салих Сәйдәшев исеме белән бәйләнгән. Һәм инде хәзер сәламлау өчен сүзне бирәсе килә Салих ага Сәйдәшевның ике туган оныгына. Ул да булса Ахмеров Рөстәм Үзбекович. Рәхим итегез, Рөстәм Үзбекович, инде бәйрәмебезне сез ачып җибәрсәгез, бик рәхмәтле булыр иде. Я думал, в конце скажу что-нибудь, а то как-то сразу. Вы знаете, вот очень приятно, что пригласили сюда. Сегодня ведь начались вот эти вот Сәйдәшевские дни, которые проходят, и сегодня идет возложение венков памятнику Сәйдәшеву, в 11 часов будет. Но я приехал сюда, потому что вот я очень люблю сюда к вам приезжать, потому что здесь отношение к Сәйдәшеву неформальное, оно душевное очень. Вот это чувствуется сразу. И всегда очень приятно сюда приезжать. И вот сейчас показали фотографии Марьяма, Сагадата. Я вспомнил молодость, это бабушки, которые меня смотрели, воспитывали. Я их прекрасно всех помню. Как-то вот защемило. И вот прекрасная вот эта вот биография Сәйдәшева, сделанная лучше всяких вот этих телевизионных фильмов. Прекрасная экспозиция материалов, которые тут подобраны. Вот даже мои книги здесь есть. То, что я издавал, мама моя издавала, вот эти все книги. Вот, это очень приятно. Огромное спасибо. Огромное спасибо от имени всех родственников администрации, которая вот это все создала. Ну и, конечно, Гальнас, который на своем энтузиазме вот это все проводит. Это настоящий, так сказать, вот, почитатель Сәйдәшева. И огромная благодарность всем. Спасибо большое. Рәхмәт бик зур. Инде бәйрәмебез ачык дип игълан итсәк тә буладыр. Һәм инде хәзер сезнең хозурыгызга, хөрмәтле дуслар, Әлдермеш урта белем бирү мәктәбенең укучыларын чакырасы килә. Алар безгә әлбәттә Кәрим Тинчуринның Зәңгәр шәл спектакльнан үзек күрсәтеп китәчәкләр. Көчле алкышлар белән каршы алыгыз. Kimnidir kıyıyorlar bu ay. İşlerge indi. Körsem hamullah zikini. İyiye kaytsam emi kini. Mınen içik soka taşka tırtılıyken indi o. Kartabıstar! Kartabıstar! Garabi ağar! Garabi ağar! Galabi ağar! Galabi ağar! Nersi ağrasın monkamalay, bilgenlerdi bildin melle. Assalamu alaikum. Bar uçan kutem. Aşıslarga koyuldu. Ağustaylarını gitar idi. Aniyaydı. Tutmaçın koyuradı. Bar uzdernek. İyide kişi yok var, kaçkırdın indi.
Endəşməylər. Tığınasıları giysek barırlar. Mənə qaramıyorum, mənə. Neresi oturasın? Bunakçalar tavuklarımda kurkuda bitiresin. Bay, uzi işlerine de birden. Ağustaylar. Hey, Ağustaylar. Birinci Ağustos. İkinci Ağustos. Nasıl yaparsın domuz malay? Assalamualaikum. Domuz safsata. İşikten tınlap verin için kursat vermemeysin ga. Yok amına domuz malay. Ani ite. Ağustaylar koyuyor hadi. Tıkmaçlarına gidelim. Ne satı oluyorsun safsata? Ani ite. Ani ite. Ağustaylar. İsterge aynı. Tıkmaçlar koyuyor hadi. İşte firavunlar takımı. Çağız bunda. Allah saklasın. Allah saklasın. Ne sefer? Ani ite. Gitsinlerdi. Tıkmaçlarını koyuyor hadi. Nesi? Ani ite. Gitsinlerdi. Tıkmaçlarını koyuyor hadi. Mini güne şakırdı mı? Kar davıstanına giysin dedi mi? Sine günedir şu. Sine uzun ne güne. Ana ziyaretka çapırlardı. Kabirden hazırlayanlardı. Yok indi. Alay ikimizine sılanıp yirmeniz. Bu yılı benim nöbetim. Ani ite barısı birge. Kütülerimden cinayet gitsinlerdi. Aş yeterlikti. Yeş abıstağız avuru. Var almayın. Dürtünç abıstağız idev. Kalganları hazır kileler degen. Ha yara gittim ben. Nişle bile bulmayın. İde içmeyin. İde. Menemin. Sinlerse benim için advokat bulasın. Nik beni güne hemen çitka kavgasız. Nik ide yok idi işlemese. Mene kayttım hiç. Kaytsın. Bağırırsın. Bağırırmışım. Aşıysın da içesin de bir güne de kilmi. Yurisiz gavuş itip barım. Eni şul kader sıyladı üzümünü. Tuturgan tavuk. Bilmen. Ebediye. Beliş. İki türlü paştit. Akmaygağına pişken kıymak. Bal. Varenье, конфет, çiklevi. Şartlıyım deyip duran. Yukka şartlamansın. Billahi gazıyım. Şartlıyım deyip duran. Mene hazırda küçke günetten alan. Eni aşını şul kadar temli pişire. İşan hazretke de kuştan aşağı kayttım. Ay ay ay. Bu yılı Kur'an min okurman. Ay hay! Kayan kilgen mulla kızı? Tut kapçığını, benim nöbetim, sadaka minna. Sinan sıramılar, bu yılı sadaka minna bula. Kur'an'ı tilese kaysığız okuyuz. Anda benim işim yok, sadakası minna bulur. Kur'an okumina, sadakası sinna mı? Ay hay! Akıllı başı gelsin. Kağıtlı bindiler. Nedenler bilen neden bulur halim yok. Sadakanı uzmalam. Kalıp git. Gör sadakan bulsun. Galavuddin. Galavuddin. Avabıstay. Galavuddin. Gil uttur. Yer boş kalıp biliptir. Şuşanık yüzak bilen kapkalarını bikleptir. İsinde tut nığıttıp, girme dünyan ınıttıp. Mene singa eşkişlem, barısında bikleptir. Biz kitabız mecliske, meysere kala işte. Kaçan ite kurmesin, gidip yerime çikke. Nige yaptın şelimni, ha u şelin jelmeni. Kaya sal kartubur, şelsiz desin bik madur. Niken işgiz bu dağın, kaysığız da şapan
kısırmut geceler. Esin yılan kartubur, uzunlu beltik otur. Malları, birsinden birsin motor. Kulmegim kilişkenme, kırşenim şep düşkenme. Sürmem barıp şıkkanma, dışkınam şep kunganma. Kulmegim kilişmegen, kırşenim şep düşmegen. Sürmem barıp şıkmagan, dışkınam şep kunmagan. Yarı sizgine motor, tikine tır kartubur. Yayınığızın hakkı, suqır gıruş bir bakır. Hayırcı isin diktir, kayam kilgen yan batır. Bıtka salsan beyegiz, suqır şu suqır bakır. Tuhtazim, tuhtağız galavidim, evdim. Biz kulaksız Zarif hatırına aşka barabız. Yarar barığız rıxsat. Tuhtağız, tuhtağız. Gel, tuhtağız indi galavidim. Düşündün mesin? Hazırga yuğalı. Donbaş, meysere yırtayız qaladım qapqalarını bikleptik. İşa hazardın emri şugay bulur indi o. Tuhtağız bir oturup dığa kılır indi. Yolun bulmaz kudurıp, dığa kılıp oturup. Ey ya Rabbi Hıdayım, nasip etkil umayın. Yollarımız kim bulsun, sedekalar mul bulsun. Enver nikmetke, isterler tulup dursun. Yırka bereket ciber, lize nişanda uler. Yersi verki yevciber, amin Allahu Ekber. Ederiz, sıra kalan bugün ederiz. Eldirmiş Orta Bilim Biri Mektebi'nin okuşları. Aferin. Rahmat Bigzor. Devam edip gidemiz. Salih Saydashov Tatar muzika kulturasına nigiz saluvchi birinchi professional kompozitör. Saydashov monlarının ijodiy nigizi xalq jırlari şişmesinden başlanan. U talantlı kompozitör buluğu bilen birge xalqchon ijod ete bilүү salatine de iya bo'lgan. Şuna göre onun ijadı milli, xalqchon, eserleri tiren məgnəli, qiziqli, tınlagan sayın tınlıysa kile turgan. Salih Saydashov muzikası özünün işkirsizligi, motorluğu, zatlılığı bilen dolqınlandıra, mımlandıra, yaxtılıqqa, yaxşılıqqa çakıra. Ул ғажайып көп қырлы талант иесі. Теңдәшсіз композитор да, дирижер да, пианист да, педагог та болған. Қазір енді сөзіне бересі келе Салих аға Сайдашовның онығының тұрмыш иптешіне. Ол да болса Сайдашова Иза Мавлютовна. Рахим етіңіз. Ну, я, собственно, в семье уже и бабушку помню, Камиля Ауфальевича, который благословил нас, вот, жену Салих Сайдашевой. Ну вот, 37 лет я с ним прожила. Вот, и всю семью, в принципе, знаю. Ну вот, что я могу сказать. Спасибо вам большое за такой подарок к 120-летию. Спасибо. Rahmat Bigzor, спасибо большое. Endi bizning bayramimizni davom etib ketasi kelar. Ham hozir sizning huzuringizga Ko'zlar dramasidan Habibullah Fathullinning Xush Ovulim jiri yangrab ketashak boshqara Gulnara G'aniyo'lina. Qishlar bilan qarshi olasiz.
Абдулла Салават Нурхуллин. Салих Жамалетдин улы Сайдашев 1900 елның 3 декабрында Казан шәһәрендә хәзерге Нариманов урамында дип йөртелүче Большая Мещанская урамындагы 100 йортта туа. Әтисе аны Жамалетдин ага Дибяз ягы Эбрә авылыннан, ягъни Шуша авылыннан. Сайдашевлар шәҗәрәсе тамыры белән крестьян катлавына керә. Салих Сайдашевның бабасы Бикшәндәй Эбрә авылында хәлле хуҗалардан саналган. Ул елларда аның хуҗалыгы тотрыклы була. Сайдашевның туганнан-туган апасы Идрисова Сәгадәт сүзләренә караганда, Бикшәндәй картның бизәкле тарантасы белән аты, сыйыры, зур умарталыгы һәм ул заманда крестьян тормышының дәрәҗәсен билгели торган байтак әйбере була. Аның 5 улы була: Бик Мөхәммәд, Мөхәммәди, Габидулла, Жамалетдин, Сабирҗан. Авылда бары тик 2 угылы гына кала: Бик Мөхәммәд белән Габидулла. Башка улларын Бикшәндәй халага озата. Салих Сайдашевның әтисе Казанга эшкә китә һәм аяк киеме артелендә эшли башлый. Алга таба сәүдә белән шөгыльләнә. Әтисе Жамалетдин Пороховой бистәсендә яшәүче Миннибай кызына Мәхүб Җамалга өйләнә. Һәм әлегә шушы эдештә инде безнең Салих ага Сайдашевның биографиясе белән танышуны туктатып торабыз һәм сүзне бирәсе килә безнең шулай ук хөрмәтле кунагыбызга. Ул инде озак еллар Сургут якларында музейлар җитәкләгән, хәзер безнең туган якларына, үзенең туган якларына әйләнеп кайткан һәм шулай ук безнең монда күренекле шәхесләр буенча зур эшләр алып баручы Анита Анатольевна Шариевага сүз бирәсе килә. Шагиева, рәхим итегез. Гөлназ ханым, мине шушылай зурлап, бу кичәгә чакырганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Бүгенге кичә һәр чакта шушы камерный дип атала инде, бу монда күп кеше дә юк. Но бирдә Сайдашның туганнары, Сайдашның сөючеләр җыелганнар. Мин күп еллар буенча Сургут шәһәрендә яшәдем. Үзебез китсәк тә, безнең күңелгел Татарстанда булды. Әгәр дә мин Татарстанны уйлаганда, минем күз алдыма иң беренче Тукай, аннан соң Салих Сайдашев, Муса Җәлил, Татарстанның шитикләре, чүәкләре күз алдыма килеп баса иде. Салих Сайдашевның җырларын, Әдрән диңгезләренә, моның җырларын без анда Сургут сәхнәләрендә дә җырлый идек. Бүген бу ничек дип әйтим, бәлкем мин инде бик хискә бирелә торганмындыр. Салих Сайдашев минем өчен якын композитор. Ул аңлашыла, ул кабатланмый торган композитор. Аның турында, композиторлар турында уйлаганда, Моцарт, безнең Мусоргскийлар, шулар белән рәттән куелган алтын, аның исеме алтын хәрефләр белән безнең музыка сәнгатенә язылган композитор. Аның иҗатына һәр вакытта ихтирамлы булып калачакмын һәм үземнең балаларыма, оныкларыма аның турында сөйләячәкмен. Чөнки аны гомердә дә без онытырга тиеш түгел. Шулай булырга тиеш. Менә бик авыр булды мин ишеткәч, нидә Казанда Татарстан поезды килгәндә аның музыкасы уйный иде, хәзер юк икән. Шул мине поезд киткәндә, шул мине, мин китәм бит инде мин Татарстан дип, аның музыкасын ишеткәч, җылый идем. Шуңа күрә тагын бер тапкыр бу кичәне оештыручыларга бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт яусын, Анита Анатольевна. Салих Сайдашевның иҗатына килгәндә театраль музыка төп урынны алып тора аның иҗатында. Ул төрле елларда Кәрим Тинчуринның Зәңгәр шәле язган әйбет, Кындыр буе, Сүнгән йолдызлар пьесаларына Таҗи Гыйззәтнең 5 бүләк, Наемщик, Чын мәхәббәт, Алсутан, Чаткылар әсәрләре, Фәтхи Бурнашның Тахир Зөһрә драмасына, Хәйбулла Фатхуллинның Күзләренә әлегенә тыңлап киткән Галиәскәр Камалның шулай ук Хафизәләм, Иркәм һәм башка күп
piyessalarga muzikalar yaza. Endi elegine iske çıkıp gitkenligiz Anita Anatolievna Edren Dingiz dep indi sizin huzurunuzga çakırasımız kile Daniyar Gamarov'ni ol bizge Edren Dingiz jırın bulak etip gitecek. Barşalarız. Hayırlı günler. Алы мақсат жанда игілік қылу, ойлар шиста, көңіл желкіне, көплер қазір аңа індәшәләр, композитор Сәйдәш типкіне. Қазан сілгілерін билге орап, қолға зәңгәр шәлләрні тұтып, ері музы қандыр бойларында, сөнген йылдызларны яқтыртып. Hürmetli dostlar, karşılığınız sizin için sahnede Rizale Utkuzova Zəngarşən spektaklindən Meysərə jırın başqarıb gider. Bayanda Salavat Lütfüllin. Biz
Салих Сайдашевның моңлы, хисле, бай эчтәлекле, матур, ашык, яңгырашлы, аңлаешлы, күңелгә якын музыкасы тиз вакыт эчендә халык арасында киң тарала. Инструменталь әсәрләре белән ул татар музыкасына увертюра, марш кебек яңалыклар алып килә. Алар арасында иң популяр маршларның берсе, ул шулай ук әйтелеп үтелде, искә төшерелеп, ул да булса Кызыл армия маршы, Совет армиясы маршы. Казандагы беренче укчы полкка багышлап 29 елда иҗат ителгән. Инде мөмкин булса тыңлап алсак та булайы, безнең яңгырый. Шуннан да әлеге әсәре өчен композитор шул полкка почетлы Кызыл армиясы итеп кабул ителә, исемле сәгать һәм мактау грамотасы белән бүләкләнә. Марш киң җәмәгатьчелек тарафыннан чын күңелдән сыклану, горурлык хисләре белән кабул ителә. Сайдашев әсәрләре тыңлаучыларның йөрәкләренә үтеп керә, яратып кабул ителә. Бу исә авторның халык көйләренә якын торып иҗат итүеннән килә. Аның әсәрләрендә халыкның иң күркәм сыйфатлары, иң мөкатдәс уй-теләкләре чагылган. Аларда халыкның хисләре, кичерешләре гәүдәләнгән. Ул көйләр халык көйләренә хас булган бормалардан, бизәкләрдән нәфис итеп үрелеп, кабатланмас, гүзәл музыкага әверелгәннәр. Хәзер инде безнең сәхнәбез түрендә шәхрасыбыз килә, Рамил Зиннатов, шулай ук барыбыз да белгән җырларның берсен башкарып китә. Җырларын бергәләп кушылып җырласак та ярый дуслар. Рәхим итегез. Халыкларның жаны ул җыр диләр, җыр диләр дә бездә моң диләр. Тәлгәләсә кисә бәгырьләрне, татар җыры инде шул диләр. Ичке тыйым белән рухка үтү Сәйдәш талантының иркендә. Җырлары да аның шәхси үзнеке дә, шул вакытта һәр кемнеке дә. Салих Сайдашевның гүзәл, затлы, кабатланмас әсәрләре татар музыка сәнгатенең иң кадерле хәзинәсен тәшкил итәләр. Халкыбыз
o'zining talantli o'g'lining qadrli ismin mangu unutmas. Rahmat. Hurmatli tomoshabinlar, bizning ijodiy kechamiz shuni bilan oxiriga yaqinlashdi. Ham endi so'zni beramiz Gulnaz opasiga. Бик зур рәхмәт. Бөтен туганнар исеменнән дип әйтәсем килә. Туганнар күбесе кайта алмады. Шундый матур кичәне уздырырга булышкан өчен сезгә һәммәгезгә бик зур рәхмәт. Сез дә Сәйдәшне хөрмәт итеп шулай олылыклаганыгызга сезне дә Аллаһ Тәгалә Алласын. Гафу итегез. Кыланып та киттем. Бик зур рәхмәт сезгә, уңышлар, иҗади уңышлар. Безне шулай итеп куандырып, безгә һаман да килегез, безнең концертларны ямьләндерегез. Рәхмәт. Инде чынлап та бөтен сүзләр әйтелде бүген. Тагын да сөйләсем килә, бик зур рәхмәт сезгә менә вакытыгызны табып, менә шулай торып кайтканыгыз өчен. Чынлап та менә үзе бер ничектер гаиләдә утырган шикелле булды. Үзен дә тыңлап, сокланып утырдым. Шунысы тагын рәхәт менә яшьләрнең Салих Сәйдәшевнең җырларын белү, җырлау ул үзе бер зур бәхет. Чын күңелдән сезгә рәхмәт әйтәсе килә, хөрмәтле артистларыбыз. Һәм инде тагын әйтәсем килә. Безнең инде менә шушындый илебездә шушындый хәл булу белән генә залыбызга кызганычка каршы хәзер кеше күп җыярга ярамый. Инде бу заллар менә шушы безнең авыртуларыбыз бетеп, инде киләсе елларда Тулы Салих Сәйдәшевнең ел сайын тулы зал белән безгә бергәләп исән-сау булып үткәрергә Ходай насыйп итсен. Исәнлектә күрешергә язсын тагын. Бәйрәм белән сезне. Бу шул бәйрәм бүген. Рәхмәт. Hürmetli kилгән кунаклар, авылдашлар, безнең килгән артистларыбыз, сезгә бик зур рәхмәт. Чынлыкта да менә өчен зур байлык инде ул Салих Сәйдәшевнең бу төбәкләрдән чыгуы. Мин үземдә менә Эврәдән булуым белән, Салих Сәйдәшевнең авылдашы булуы белән дип әйтим инде, горурланам. Чыннан да без шушы авылдан чыккан кешеләр. Тагын да менә Салих Сәйдәшевнең иҗатын күрә белсеннәр иде, тагын да күтәрә белсеннәр иде шуны. Чынлыкта да бүген кичә бик матур итеп оештырылган. Гөлназ Фәритовнага рәхмәт әйтеп китәсе килә. Менә районнан Лилия Зуфаровна, сезгә бик зур рәхмәт шулай итеп олылыклап килгәнгә. Чыннан да безнең Эврә авыл кичкенә гына авыл булса да, Салих Сәйдәшев аркасында шулай итеп шундый зданияларда булды безнең. Шундый итеп музей оештырылган. Тагын алдагы көндә дә әле тагын эшләр дәвам итсен дип әйтәсем килә. Тагын да Салих Сәйдәшевнең күтәрү өстендә бергә эшләсәк иде. Сезгә дә бик зур рәхмәт. Шул хәзер матур итеп концерт оештырып килгәнсез. Алдагы көндә сезгә уңышлар, иҗади уңышлар. Общий фото. Мин дә ибрәдән бит. Раз бабушка ибрәдән, мин дә ибрәдән. Вот, менә бик зур рәхмәт. Большое удовольствие. Прям настоящий ансамбль, да, ведь на уровне, так сказать, вот республиканского прямо. Биг зур рәхмәт. Без фанеры. Да, и там ведь без фанеры. И еще что хочу сказать. Вот музыка Сайдашева, да, вы вот сидишь и наслаждаешься. Вот таких композиторов не было, нет и не будет. Надо откровенно говорить. Много хороших композиторов сейчас, но такой музыки нет. Вот в чем дело. И вот сидишь, расслабляешься, сидишь, получаешь удовольствие, наслаждаешься. Вот ведь в чем задача. И наша задача, вот мы сейчас тоже над этим работаем. Ведь он написал 64 спектакля, создал 64. А ставят только Зангашев. Но угасшие звезды еще ставят. Вот наемщик, это вершина творчества Сайдашева, наемщик. Из вас никто не видел наемщика? Где? Когда? По телевизору, да. В театре никто из вас не видел. Я видел. Я видел. Вы потому что его не ставят, наемщика не ставят. Это вершина творчества Сайдашева. Это можно себе представить, что, скажем, вот
не будут ставить Чайковского, там, Евгения Онегина у русских. Ну, не бывает такого, да, ведь, а у нас не ставят. Балет написан, «Среда шоу» ни разу не поставлен. Ну, может быть, все это со временем поставят, но пока вот такая ситуация, надо над ней работать, надо поднимать это дело, будем поднимать, да, ведь совместными усилиями. Огромное вам спасибо, огромное спасибо вам, вы огромное удовольствие получили. Спасибо. Şimdi общий фотоға чыгып алырга деген тәкъдимнәр туды. Шуңа күрә дәгез таралышы биткәнче барыбыздан моториктер без шушында. Да, маскаларыңызны салып торсагыз да булыр. Siz oturun.